Нәни дустым, сине тапқыр, игътибарлы булырга өндәдем. Ә хәзер колак салырга киңәш бирим әле. Әйе, колак салырга. Бу гыйбарәне ишеткәнең бармы? Колакны салып буламы? Нәрсә аңлата икән ул дустым? Өйдәгеләр беләме? Колак салу ул тыңлау була. Ягъни тыңлалы, тыңлашы, игътибар белән тыңла дигән сүз. Колак сал сүземә. Әйдә, кабатлыйк әле бергә. Колак сал сүземә. Ә хәзер тагын бер кызык гыйбарә. Күз сал. Күз белән күрәбез, карыйбыз. Күз сал дигән сүз караштырып тор, карап ал, игътибарлы бул дигән сүз. Кабатлыйбыз. Менә ничек матур яздым. Күз сал әле. Хәзер инде тагы да кызыгы. Күз колак бул. Энеңә, сеңлеңә күз колак бул әле. Күз колак булу ул караштырып, карап, кайгыртып туру була. Энеңә, сеңлеңә күз колак бул. Күз колак булу ул карап, караштырып, кайгыртып туру була. Кабатла минем белән. Күз колак бул. Инде телгә күчикме? Тәмле телле, оста телле дип матур, төгәл, камил сөйләүче һәм сөйләшүче кешегә әйтәләр. Тәмле телле һәм телгә оста бул, дустым. Тел ачкычы бу сөйли алу, сүзләр табу, сүз байлыгы була. Телеңне йотарлык. Тәмле ризык ашагач, тәмләп сыйлангач, ни әйтербез? Телеңне йотарлык диярбез. Уртак тел табу, бу дус тату, булу, килешү дигән сүз. Ял-яле, апа сеңелләрегез, абый энеләрегез белән уртак тел табасызмы? Берәр мәсьәлә килеп туса, бергә шиша аласызмы? Менә бу уртак тел табу дип атала. Уртак тел табарга кирәк. Тел очында тора. Ягъни сүзне беләсең, тиз генә әйтә алмыйсың. Менә тел очында тора инде дисең. Бу очракта тел очымда тора дип әйтергә кирәк. Достым, өлкәннәрдән сораш әле. Алар нинди гыйбарәләр беләләр икән? Телең тәмле, үзең оста бул. Киләсе дәрестә көтеп калам сине. Син булдырасың.